шәһәребездә 80 артык мәчет бар. Әмма тарихи мәчетләр безнең бармак белән санарлык. Шуларның берсе менә бу Ак мәчет. Ул ташландык хәлдә дип әйтсәм дә дөрестерәк булыр. Чөнки күргәнебезчә игътибар бирүче юк. Мәчет эшләми һәм төзекләндерелми. Без әлбәттә моның белән риза түгел. Бүген изге Рамазан ае вакытында, бу мәчетне торгызырга кирәк дип фикергә килдек. Һәм дә беренче адымы буларак монда ифтар оештыру мәҗлесен күрдек. Ифтар мәҗлесе аркасында матбугат чаралары ярдәмендә без әлбәттә халкыбызның игътибарын бу мәчеткә җәлеп итмәкче булабыз. Алга таба президентыбызга да хат язып, имзалар җыеп, бу мәчетне ничек тә булса аякка бастыру, бу мәчетне торгызу эшләрен башкарырга кирәк дип саныйбыз. Җәмәгать, әйдәгез, саулашабыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Суларны алыгыз. Менә йөзеннәрне алыгыз, ханнар бәлешне ачарбыз иншалла. Бу мәчет ның тарихы 1740 елларда башлана. Монда баштан агач мәчет төзелә. Соңрак исә 1801 елларда тарихчылар фикеренчә монда Ракый бай исемле бай дигән бер кеше, ул инде шактый акчалы кеше була. Ул монда таш мәчет төзи. Менә без хәзерге мизгелдә шул мәчет янында торабыз. Монда үзенең эшен беренче мөфтиебез Галимҗан Баруди башлый. Соңрак инде менә бу мәчет турында безнең Мәрҗани дә искә ала. Бу Казанның 11нче җәмигъ мәчете була. Советлар хакимияте килгәннән соң 1929 елда бу мәчет ябыла. 1930 елда мәчетнең манарасы сүтеп алына. Монда заманында татар мәктәбе була. Соңрак исә бу мех берләшмәсенең цехлары була. 90 елларда әлбәттә милли уяныш вакытында безнең милли мәчетләр кайтарылса да 2004 елда гына бу мәчет халкыбызга кайтарыла, тик шулай да бернинди диярлек эшләр үткәрелми. Бары тик түбәсен ябалар. Бу мәчетнең менә тарихи мәчетнең ташланган булуының сәбәбе ике дип мин күрәм. Беренчедән, ул хәзерге көндә Татарстанда мәчетләрне торгызу буенча мондай комплекслы бер программа юк. То есть һәр мәчетне менә мәчет янында мәхәллә оеша икән, ул үзе үз кул астына ала, үзе реставрация үткәреп тормышка яңадан кайтарта. Ну анда инде Рик искәрмә бар, ул инде Мөхәммәдия мәдрәсәсе янында Галия мәчете, андыйларда инде муфтият үзе кул астына. Но комплекслы мондый менә тарихи мәчетләрне торгызу программасы юк. Монсы беренче момент, икенче момент, моның якын тирәдә менә күргән яшәгән кеше белә, монда халык бик юк, то есть монда әлеге промышленная зона, то есть мәхәллә җыярга бик авыр. Якын тирәдә генә Иске Таш мәчете, анда бөтен булган якын тирәдәге татар мусульманнар анда йөри. Шуңа күрә монда менә инде үйләр күбәйгән булса, монда үйләр төзелсә, монда инде мәхәллә җыелыр. Минемчә, ул вакытта монда яшәгән мусульман халыклар, татарлар, әлбәттә, алар инде бу мәчетне тергезергә сорау күтәрер иде. Менә шуңа күрә андый очракта инде минемчә бу проблеманы үз өстенә Татарстан дәүләте алырга тиеш. Чөнки монда именно тарихи моментлар бар. Һәм шул ук вакытта монда бизнеста бик керә алмый. Чөнки мәчет булгач бит инде ул мәчет буларак эшләргә тиеш. Беренче, икенчедән, ул тарихи бина булгач, анда яңадан кайтартыр өчен, торгызыр өчен аңа бик күп акча кирәк. То есть бизнес бит инде акча кертсә, аны уже үзенә кайтарта ала. Мәчет булса инде үз яңадан кайтарта алмый, акча эшли алмый. Шуңа күрә минемчә монда Татарстан хакимияте һәм муфтият үз ихтиярларын көчәйтеп, ныгытып, бу мәчетне торгызырга иң беренче адым ясарга тиеш. Бу мәчет белән, яңа татар бистәсе белән әлбәттә, аерымча әйтсәк инде, безгә күбрәк чаралар үткәрергә кирәк. Аның халыкның хәтеренә яңадан бу урынның, мәчетнең, яңа татар бистәсенең тарихи хәтерен кайтартырга кирәк. Менә кайтартсак, ул вакытта бу мәчетне дә яңадан торгызу проблемасы җиңелрәк чишелер минемчә. Монага игътибар җитеп бетмәй. Просто яңа татар бистәсенә игътибар җитмәй күбрәк. Бу инде мәчет белән бәйле түгел, гомумән яңа татар бистәсе белән бәйле. Бу территория буш калган, бу территория бер кемгә дә кирәкмәй, кеше дә монда яшәмәй, предприятиелар да юк, бизнес та кермәй. Шуңа күрә менә бу проблема менә шул ике момент белән бәйле. Бу җир ташлангыч җиргә әйләнергә тиеш түгел, яңа татар бистәсе. Яңа татар бистәсе ташлангыч җир булмаса инде, бу мәчетнең киләчәге булачак.